Барлык дөньяны, бүтән галәмнәрне, бүтән барлыкны үзенең көч-кудрәте белән юктан бар булыгыз дип әйтеп, юктан бар итүче, бүтән барлыкны, бүтән мәхлукларны үзенең киң рәхмәте белән ризыкландырып, тәрбияләп, адәм балаларына иксез, чиксез, һич санап бетереп булмый торган нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган Алхамдулиллаһ, Аллаһумма лакал хамд дигән дип әйтелә торган хәмдләребез һәм сәнәләребез, мактауларыбыз, улуглауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөйекле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез токтаусыз һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы җомга вагызларында сөйләнгән, ишеткән, тыңланган шушы вагызларыбыз белән һәр берсен бер дәрес иттереп, кабул итеп, Коръәннән һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның сүннәтеннән сөйләнгән хадисләрне кабул итеп, шушыны хәттәки нәфесләребезгә авыр була торган булса да, аны кабул итеп, һәр барчаларында үтәргә тырышсак иде, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә көч-куәт бирсә иде. Менә җәмәгать, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Кәгъбәтуллага карап, Кәгъбәтуллага эндәшкән. Бу җәмәгать мөселманның хөрмәте турында. Абдуллаһ ибн Умар радиллаһу анһума шушы хадисне җиткерә. Аллаһ илчесе ди, шушы Кәгъбәтулланы әйләнгәч, Кәгъбәтуллага карап әйтә: "Ма атйабака ва ма атьяба рихук." Нинди хуш, нинди күркәм син ди. Нинди күркәм син. Һәм синең исең дә нинди күркәм ди. Хуш исләр килеп тора Кәгъбәтулладан. Дөньядагы иң беренче җир йөзендә салынган мәсҗид. Иң хөрмәтле мәсҗид. Шушы мәсҗиднең территориясында укылган намаз 100,000 намазга исәпләнелә. 100,000 намазга исәпләнелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, дәвам итеп: "Ма агъзамака, нинди улы син ди. Ва ма агъзама хурматак." Һәм синең хөрмәтең, ул бит инде хөрмәт харам дигән сүздән ясалган, харам. Ягъни кагылгысыз, заповедный. Харам, хөрмәт дигән сүз шуннан ясалган. Синең нинди хөрмәтең улы, ягъни син кагылгысыз ди. Аллаһның йорты. Ибраһим алейхиссалам төзегән йорт. Риваятлар буенча иң беренче атабыз Адәм төзегән. Шушының нигезен Аллаһ Тәгалә Ибраһимга күрсәтеп, шушында ягъни торгызган Ибраһим алейхиссалам. Иң беренче йорт. Һәм шушы йортның турысыннан, нәк шуның турысында күктә дә Кәгъбә бар. Бәйтул Мәгъмур дип атала. Фәрештәләр кирип гыйбадәт кыла торган. Көн сайын 70,000 фәрештә керә һәм шушы 70,000 кире әйләнеп кайтмый инде гыйбадәт кылырга. Гел яңарып тора фәрештәләр. Шушының турысында, һәне җәмәгать, бу нәрсә өчен әйтелә, аның хөрмәте нинди зур икәнлеген. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Ләкин ди, синең хөрмәтеңә караганда ди. Синең хөрмәтеңә караганда мөселманның хөрмәте артыграк ди.
Менә җәмәгать, менә монда утыра торган һәрбер мөселман, монда утырмый торган мөселманнар, кара тәнлесе, ак тәнлесе, кызыл тәнлесе, сары тәнлесе, нинди генә телдә сөйләшмәсен, бер мөселманның хөрмәте ди, кагылгысыз. Неприкосновенный. Менә депутатларга бирелә неприкосновенность. Аллаһ Тәгалә неприкосновенность биргән мөселманнарга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сораган, бу нинди урын ди? Мәккә. Бу нинди ай? Зулхиҗҗа айы. Бу Зулхиҗҗа айы, харам ай. Бу нинди көн? Улуг булган көн, корбан чала торган көн. Менә ди шушы көн шикелле ди, көн шикелле харам булган шушы урын кебек ди. Шушы харам булган ай кебек ди. Шушы харам булган көн кебек ди. Сез ди бер-бирегезгә харам ди. Санап китә. Дәмуху, аның каны ди, ягъни үтерү ярамый. Кан чыгару мөселманның мөселманга. Ва малуху, аның малы ди. Ва гирдуху, һәм аның намусы ди. Харам. Мөселманның мөселманга карата шушы 3 әйбер харам. Аллаһ Тәгалә харам кылган. Һәм менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сүзне әйтте бит инде Кәгъбәтуллаһка карап. Абдуллаһ ибн Умар радиллаһу анһума, бу Умар ибн Хаттабның улы бит инде. Аны күп тапкырлар әйткәнебез бар. Икесеннән дә Аллаһ разый булсын. Абдуллаһ шушы Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямга ияреп, ул әйткәнчә әйткән җәмәгать. Кәгъбәтуллаһка карап. Нинди хөрмәтле син, нинди хуш күркәм син, ләкин мөселманның хөрмәте синекенә караганда зуррак дигән. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә минбәрдә. Я маъшара ман амана билисаниhi ва лам яфдил иману qalbahu. Ey tili bilen gine eli ışangan kişiler diye cemaat. Til bilen gine. Min ışandım deb eyte, min Müslüman deb eyte. Lakin eli kalbine iman barıp jitmegen kişilerdi. Kalbine eli iman barıp jitmegen, kalbine eli iman kirmegen deb müracaat eyte. Менә ул җәмәгать әйтми, син менә сиңа кирмәгән, сезгә кирмәгән. Менә монарга барып җиткән, монарга кирмәгән дими. Шушындыйларга ди. Менә шушындыйлар ди. Теле белән ди, ышанган, телендә иман бар. Мин мөселман дип әйтә, син аларга әйтә алмыйсың, син мөселман түгел дип. Ләкин әле калбына барып җитмәгән, урнашмаган ди. Шушы кешеләр ди. Ла ту'зул муъминин ди. Мөселманнарны рәнҗетмәгез ди. Мөселманнар идеальный түгел, камил түгел. Бөтенесенең гайыбы бар. Менә санап чыксаң хәзер, бөтенесенең гайыбы бар, бөтенесенеке. Бөтен кешенең гайыбы бар. Аларны мөселманнарны рәнҗетмәгез ди. Ла ту'зул муъминин. Ва ла тугаййируһум. Һәм аларның эшләмәгән, алар кылмаган әйберләр белән аларны рәнҗетмәгез. Ла тугаййируһум. Ва ла таттабигу ауратихим дигән. Һәм аларның дигән гаепләрен дигән эзләп йөрмәгез, шымчы булып. Әле алай гына түгел җәмәгать, әле күрдең бер мөселманның нинди дә булса бер ярамаган эш эшләгән. Син аны күрсәтмә ди, капла. Ни дәрәҗәдә җәмәгать, мөселманның хөрмәте. Бер кеше килеп әйтә, менә фәлән кеше
Zina kıldı dip eytede, sen onu di eger de kaplap tırgan, kaplasan idi di, yaşırgen bulsan idi di. Ni kürken bulur idi di. Şoň göre jemaat eger bir kişi zina kılsa da birer onda jemaat Allah Teala 2'de tügül, 3'te tügül 4 şahit alıp gelirge koşar. 4 şahit alıp kile almasan şuşulay kilip eytken kişi buhtan kılışı bula, yani yalayagıçı, klevetnik. Anın üzün yatkıralarda 80 komşu bireler üzün elege. Mene cemaat nişi gittirip Allah subhanahu ve teala saklı Müslümanlar. Nindi hürmet kagılgısız. Lakin indi cinayetçi kenligi açıklansa ol cemaat anırga berile ceza. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir kişi 3 tapkır kilip min zina kıldım dep eyte. Üzüne şahit. Kaytıp gitti. Büten kilmese cemaat bir kimde mine şul kişi zina kılgan dep eytmeydi Peygamberimiz. İkinci tapkır kile, yani ceza verdi. Köngüle şaday almayanı ceza vermeyadi. 3 tapkır kile cemaat min zina kıldım. Şundan soň anın tuğanlarından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu alay bulay bu kişi şirle tügülme, akıllı çıkıp gitmeme, jinle tügülme dep eytip. Şundan soň ceza berige koşa cemaat, zina kılıçıga bulatırgan cezany. Biz cemaat kişiden işitken sözünü kobartıp, köpertip söyleybiz. Mene cemaat şuşa hadisnin ahırında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte, onlarının gayiplerini izlemegiz dep etindi, izlemegiz. İzlep kozunu bermegiz deydi. وَمَنْ تَتَبَّعَ غَوْرَةَ الْمُؤْمِنِ de. Gavret degen sözünü bilebiz cemaat. Gavret ol uyat jir bitinde, uyat jir. Namaz okuganda gavretni kaplaybiz. Bu gavret. Gavret dep atallar şolay ok kişinin yeşirin bulgan gayipleri, olarını izlemegiz deydi. Kişini şuşu gayibin kişilerge körsetmegiz, yani uyatlı itmegiz. Eger de izlesegiz deyip Peygamberimiz eyte sallallahu aleyhi ve sellem. Tetebbe'allahu havratehu. Bu bir korkunç şey bir. Allah Teala onun yüzünün gayibin izlerdi. Ve yafdahuhu ve yafdahu velev fi rahli velev fi jawfi rahli. Hatta di ol kişi üzünün iyinde di, otursa da di, yeşirin bir iyinin bir bölmesinde, yeşirin bir uçmakta, şuşunda yeşirinip oturgan urnunda da di Allah Teala onu hur eder. Eğer de bir Müslüman di, ikinci Müslümanın gaybını izlese di, onu di Allah Teala üzünün iyinde yeşirinip oturgan bolsa da di, ol hur edecekti. Cemaat hazırki vakitte eğer de mesela bir kişinin gaybetin söylerge tilesin iken, onun için uramda da uçraşırga kerekmi? Hazır telefonunu açıp WhatsApp'tan tilese nerse yazıp da bula, jiberip de bula. Hazır gruppalarda var. Gruppalarda birisi jiberse bir kişi turunda onu ikincisi elip alıp, ikincisi, üçüncüsü, dörtüncüsü şuşulay ettirip, ol gruppada cemaat bir 100 kişi otursa, ol bit anlarsın, ol ikinci gruppaga jiberi anı cemaat. Kişi turunda cemaat gayip sile taratı. Söz taratı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yedhulul cennete nemmem degen. Cennetke nemmem, bu söz yurtucu.
кірместі. Ömer ibn Abdülaziz bu 5-nji tuğrulukly halif. 5-nji tuğrulukly halif Ömer ibn Abdülaziz. Şonday tuğrulukly bolgan jemaat anyň bik köp misallary anyga it getirgeç hatda itke qarap tura da menim patşalygymda di halifelikde bütün kişide it aşıya alamadı. Yok, üzüne it aşarlık derecede boy bulmagan kişiler, fakirler köp bola. Mine dey menim patşalygymda dey bütün kişide it aşıytırgan derecege jitse, şunday sosyal derece, men şol wagtda it aşarmyn dey. Ömer ibn Abdülaziz. Mine şoşa Ömer ibn Abdülaziz yanına bir kişi kile. Hem senin hakta dey bir kişi şulay dep etdi dey. Ömer radıyallahu anhu eyte. Bu Ömer ibn Hattab tugul, bu Ömer ibn Abdülaziz. Bu kişi eyte. Eğer de sindi şuşu sözünde yolgancı bolsaň dey, men siňa şuşu ayetdi. Hujurat suresinin 6-njy ayetini kitire. Kur'an, tefsir, okuragyz. Hujurat bölmeler dip atala. 6-njy ayet. İn ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Eger de sizge bir buzuq fasik kişi haber getirse açıklagyz. Bilişigiz. Eger de ol haber dürüst bulmasa ökünüşke koluğuz mümkindi. Eger de sindi hazır şol ayet bilen sen yalgancı bolsaň, sen fasikdi. Fasik buzuq kişidi. İkinci, eger de sen şoşu kişi hakında di, kelip eyttin meňa, sen dürüst silewçi bolsaň di. Dürüst silewçi bolsaň. 100% ol kişi menim hakda şulay etken bolsa di, ikinci ayet siňa di. Nun suresi, yani Kalem suresi. Tebarak suresinden soň kile. وَلَا تُطِعَ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ. İtaat etme şol kişige, vagdesin bızatırgan, hemmazin meşşâin binemim. Süz yurtu bilen de, hemmaz. Süz yurtu bilen, gaybet silew bilen meşgul bulup, yiri tırgan kişige itaat etmedi. Yani süz yurtuçu. Bu cemaat, dürüst silewçi bolsa, gaybetçi bola, hem Allah Teala yaratmay turgan hemmaz bola, hemmaz. Sen dürüst sileseň de, şuşu ayetke tory keleseň de. Allah Teala yaratmay turgan. Bulay da yok, tigilay da yok. Üçüncü variant bardı. Bu bitinde halif yanına kildi hazır. Jaza da berge mümkin. Eger de indi tileseň de gafu itebiz seni. Tege kişi tezrek eyte gafu. Hem bırılıp gitip bara. Gafu itigiz. Ya emirul mu'minin. Ey mu'minlerin emiri gafu itigiz de. Mene bu cemaat hemmaz. Bu Humeze suresini okuybiz. Veylul li kulli humezetil lumezeh. Kaygı, hasret bolsun hemmezge hem lemmezge de. Allah Teala. İki, mağna hemmez o kişi turunda kılanıp, kişi kibik şuşu gayiplep sili turgan kişi kibik kılanıp kursetüçü. Kılanıp kursete. Birisinin kulağı zor bolsa, kulağın tırp aytıp kursete mesela. Mine şunday. Burnu zor bolsa, burnun. Yani eğer de uzun bolsa uzun, kıska bolsa kıska. Yani şolay mıskıllap kursete. Yani parodировать ete. Parodistlar ha bik köp. Kişiden külüp yatıpçı. Sahnege minip kişiden
kimdir nindir bir sözünü dürüst әйтә алмый, харифне дөрес әйтә алмый, аның кебек кылана, ягъни кыланып, йөгереп күрсәтү, авызыңы кыйшайту, төрле мимикалар белән. Бу һәммәз ди галимнәр әйтә. Инде лумаза ул ансы җәмәгать тел белән хурлау, тел белән мыскыллау, тел белән гайбәт сөйләү, хур итү кешене. Аллаһ Тәгалә әйтә, кайгы булсын, вайлун дип әйтә. Вайл ул җәмәгать тагын әле җәһәннәмдә тагын бер шушындый дала бар, долина, ул чокыр инде, ул вайл дип атала. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы аятның башында кисәтү ясый, кайгы, хәсрәт, җәһәннәм чокыры шул кешеләргә ди. Вайлул ликулли, һәрбер ди. Сүз йөртүче, гайбәтчегә ди, пародировать итүче, хәрәкәт белән күрсәтүче кешегә кайгы, хәсрәт ди. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дөньядагы иң хөрмәтле урында һәм иң хөрмәтле әйбергә карап, Кәгъбәтуллаһка карап, нинди хөрмәтле синди, нинди күркәм, хуш, ләкин мөселман кешесенең кадре синекенә караганда зуррак. Шуңа күрә җәмәгать, мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрберебез, һәр барчабыз менә шушы аятләрдән гыйбрәт алып, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткәнчә, аның сөннәтен тотып, шушы кыссалардан гыйбрәт алып, шушы хадисләрдән гыйбрәт алып, күркәм холык белән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның холкы белән холыкланып, холыкларыбызны күркәмләндереп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең җәннәтенә, үзенең рәхмәтенә, ризалыгына ирешүләрне насип кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السامع الدعاء.